Hürmetli saballar, muhterem veteranlar, qaytkan qonaqlar. Barıгызны да улуг бәйрәм бийик җиңүнең 80 еллыгы белән тәбрик итәбез. Барыгызга дагы саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, тыныч, аяз күк йөзе теләп калабыз. Бу минутларда Саба районы хезмәт ияләренең бийик җиңүнең 80 еллыгына багышланган театраль парады башланып китә. Зәңгәр экран артыннан безне күзәтүчеләргә дә бәйрәм сәламнәребезне юллыйбыз. Мен 941 ел 22 июнь. Ул көнне дә сызылып кына алсу таңнар атып килә иде. Гүзәл авыллар, шәһәрләр тыныч йокыда. Әниләрнең җылы куйнында тәмле төшләр күреп нәни сабыйлар изрәп йоклыйлар. Шундый рәхәт ул тынлык, иртәнге серле тынлык. Бик күпләр өчен соңгы иртәнге тынлык. Ночь коротка, спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. Кадерле укучыларыбыз, алда сезне матур, якты килешек. Максатларыгызга ирешеп, илебезнең таянышы. Хәерле юллар. И далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово, сам не знаю о чем. Внимание, говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. Әние, нәрсә ул война? Менә шулай башланып китте тарихта тиңе булмаган бөек ватан сугышы. Соңгы тапкыр кичә көлде дөнья. Соңгы тапкыр кояш байыды. Таң атмады бүген, көн тумады. Алды җирне сугыш ялкыны. 1941 елның 22 июнь киче халыкның якыннарын юлга әзерләү белән узды. Кем ипиен салды, кем сухарьен киптерде, кем юлга биштәрен әзерләде. Иртән военкомат капкасы үзе теләп сугышка китүчеләр белән тулы иде. Иптәшләр, Советлар Союзы мобилизация игълан итте. Туган илебезне якларга бердәм булып күтәрелик. Илебезгә безнең ярдәм кирәк. Фронтка китүчеләрне җыю башлана. Алга! Фронт өчен!
туган ил үшін. Наше дело правое. Враг будет разбит, победа будет за нами. Мин барам. Илем үшін, Мине языгыз. туған ил үшін. Шәфкать тудашы булып үзем барам. Мин дә калмыйм. Туган илемне якларга минем дә өлеш кертәсем килә. Дип күпме ирад батырлык күрсәтеп сугышка китәргә теләк белдерде. Авыл башына чыгып, хатыннар ирләрен, ваемсыз сабилар әтиләрен, яшь кызлар сөйгәннәрен фронтка озатты. Берни аңламаган сабилар сугышның нинди куркыныч икәнлеген белмиләр шул әле. Тиздән, бик тиздән үзләренең ятим каласыларында, бала чаклары буразна арасында үтәселәрен дә аңламый алар. Сугыш рәхимсез ул. Ни өчен бу вакытта соң бу сугыш? Сабан туйны да бәйрәм итеп булмады бит. Аннан пешәнгә төшәсе, игеннәрне урып җыясы бар иде. Ни өчен шулай вакытсыз башланды? Ничек инде ул шундый кызу эш вакытында сугыш башлыйлар? Җәмәгать, мин сезгә менә нәрсә әйтмәкче булам. Бәхил булыгыз, туганнар, дуслар. Без кая барганыбызны беләбез. Бу сугыш канлы, корбанлы булыр. Ә сез җибеп төшмәгез. Колхозны үзебез төзедек, шуны саклагыз. Бер-берегезгә ярдәмле булыгыз. Дөрес, безнең барыбыз да кайта алмас. Ләкин кайткан кешеләр алдында кызарлык булмагыз. Менә җаным, истәлегем булсын. Улым, элекедән килгән гадәт. Ипи капсаңчы. Ә мин аны син кайтышка саклармын, балам. Елама, әнкәй. Я герой булып кайтырмын, я герой булып үләрмен. Сау бул, әнкәй. Сау бул, сөйгәнем. Әтисен озата бер сабый сугышка. Күзенә иратның яшьләре тулыша. Сабыйын кочып ул пышылдый тын гына. Кайтырмын алып мин тәтиләр кызыма. Син, кызым, үсә тор әниең яныңда. Һөнәрләр өсти тор үзеңә тагында. Кайтырмын бик тиздән. Елама, күз нурым. Авырмый, бирешми, шыныгып үз. Кызым. 1418 көнгә сузылачак дәһшәтле сугышның ни кадәр озак барасында, миллионнарның яу кырыннан әйләнеп кайтмаячагында әле бер кем дә белми иде. Uzatып baksalar karşında, mangaydan üptüler analar. Tuzanlı yollardan üttüler, dünyanı kurmegen balalar. Balalar kırdılar utlarga, balalar söz bir de toplar. Күпме кайгы, күпме югалтулар китергән ул. Күпме кеше туган ягына әйләнеп кайта алмаган. Сугыш кырында янып калган. Сугыш елларында тылдагыларга да, балаларга да, хатын-кызларга да, әби бабаларга да җиңел булмаган. Булмаган. Чулочки тоже местный дядя. Син коя син, әни!
общий, наше дело правое, мы победим! Вперед! За родину мать! Сражаемся до последнего! Ура! Ура! Сугыш елларында җир бомбалардан гына түгел, ачлыктан да ыңгыраша. Фронт икмәк сорый, тыл тормыш сорый. Өмет юк кебек тоелганда кырга алар, гади крестьяннар, хатын-кызлар, картлар, балалар чыга. Улым, әтиеңнең сүзләрен исеңдә тот. Бөртек ул тормыш. Фашистка безне ачтан үтәргә ирек бирмибез. Нык бул балам. Авыр, беләм. Ләкин җир көтә. Без аны ташламасак, ул безне ач калдырмас. Дошманны җиңәргә көч бирер. Пулялар сызгыруы, сугыш гөрелтесе астында алар өмет уяттылар. Һәр бөртек ул җиңүгә ышаныч, тормышка ышаныч. Һәм халыкның бу ышанычы үлемнән көчлерәк булып чыкты. Дошман бик тиз илнең эчке өлешенә үтеп керә. Миллионлаган кеше бомбага тотудан һәм оккупациядән качып, үз йортларын ташлап китәргә мәҗбүр булалар. Көнчыгышка очсыз-кырыйсыз качаклар юлы сузыла. Узыгыз, туганнар! Ничекләр килеп җиттегез? Бердә бер шулмагыз. Бергәләшеп яшәрбез. Бары да югы да уртак булыр. Түзәрбез. Без түзәргә, авырлыкларны җиңәргә тиеш. Сугыш, ә яшәргә кирәк. Эшләргә кирәк. Эшли алганнарыгыз колхозга эшкә чыгар. Ятим балаларны шикше балалар йортына урнаштырабыз. Аларны карарга, булышырга кирәк. Авыр сугыш елларында ятим балалар бик күбәя. Шуңа күрә 1941 елда Шикше мәктәбенең бер өлешендә республика буенча балалар йорты ачыла. Бу балалар Шикше мәктәбендә белем алалар. Фронт икмәк сорый, ил уңыш көтә. Ирләр сугышта, кырларда хатын-кызлар, картлар һәм балалар урып җыю эшенә керешәләр. Алар колхоз кырларында да, барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен дип фидакар хезмәт үрнәге күрсәтеп, бөек җиңүне якынайтуга үз өлешләрен керттеләр. Кайгырга вакыт түгел, кызлар. Күз яше икмәк тудырмас. Безнең ата-бабаларыбызның бу җирне ничек сөргәннәрен искә төшерик. Алар өчен һәр башак алтын иде.
Кызлар, әйдәгез бейіп күңелләрне күтәреп алыйк әле. Бөек Ватан сугышы елларында сугыш линиясыннан читтәрәк булганга, Татарстан Республикасына СССРның төрле төбәкләреннән 70-тән артык завод-предприятий эвакуацияләнә. Алар арасыннан иң эреләрен санап үтәргә мөмкин. Ленинград һәм Мәскәү авиация заводлары, Воронеж мотор, Мәскәү авиаприбор, Ленинград металл эшкәртү, Мәскәү сәгать заводлары һәм башкалар. Предприятиелар белән бергә республикага халык та күченә. 1942 елның язына республикага эвакуацияләнгән халык саны 266 меңгә җитә. Күченгән халыкны ашату, эшертү, җәмәгать тукландыру үзәкләренә, ипи пешерү комбинатларына йөкләнә. Казанга эшләргә Тополев, Королев, Чаплыгин, Петляков, Глушко кебек хәрби техник өлкәсенең күренекле конструкторларын күчерәләр. Фронтка Казаннан 600 түрдән артык корал, боеприпаслар, сугыш кирәк яраклары, снарядлар һәм шартлаткычлар, патроннар һәм бомбалар, авиация приборлары һәм парашютлар, десант суднолары, элемтә чаралары узатыла. Сугыш елларында чыгарылган һәр 6-нчы самолет Казанда җитештерелә. Татарстан предприятиелары көн сайын бер полкны киендерә, бер дивизияга җитәрлек аяк киеме тегә. Бөек Ватан сугышында дошманга каршы сугышта партизаннар хәрәкәте зур роль уйный. 1941 елның 18 июлендә дошман тылында партизаннар хәрәкәтен җәелдерү турында карар кабул ителә. Федоров, Ковпак, Медведев идарә иткән партизан отрядлары иң зурлардан санала. Бу отрядлар 3 ел эчендә төрле рейдлар ясап 10 мең километр юл үтеп, дошманның 39 гарнизонын юкка итә. 1941 елда партизаннар отрядларында 28 мең кеше исәпләнсә, ә инде 43 елда ул 300 меңнән артык китә. Ә сугыш ахырында 500 мең була. Бөек Ватан сугышы барышында партизаннар 4 меңнән артык танк һәм бронемашина, 65 мең автомашина, 1100 самолет, 1600 тимерле юл күпере булдырыла. Партизаннар хәрәкәтендә райондашларыбыз Туктар авылыннан Икрам Файзуллин, Кәрәнледән Тимирҗан Гайнанов, Йылыштан Минхаж Тимиров, Түлешкәдән Салих Хафизов катнашуы да ихтирамга лаек. 1941-45 елларда барган Бөек Ватан сугышында медицина хезмәткәрләренең роле зур булды. Тиңдәшсез батырлык үрнәкләре күрсәтеп үз-үзләрен аямыйча, бомба һәм снаряд яңгырлары астындагы сугыш кырында медицина хезмәткәрләре яралыларга беренче ашыгыч ярдәм күрсәттеләр. Кыр күчмә госпитальләр киң кулаш алды. Яңа препаратлар уйлап табылды. Инфекцияга каршы прививкалар ясала башлады. Коры плазма Ленинград блокадасында миллионлаган артык кешенең гомерен саклап калды. Кыска вакыт эчендә медикларга кытлыкны киметүгә зур игътибар бирелә.
Сугыш башланып 1 ел үткәннән соң хәрби врачлар 91%-ка, фельдшерлар 98%-ка, санитар инструкторлар 92%-ка тулыландырылды. Фронттагы батырлыклары өчен 44 медицина хезмәткәрләренә Советлар Союзы герое исеме бирелде. 285 хезмәткәр Ленин орденына, 115 мең кеше орден медальләргә лаек булды. Тылдагы тормышның барлык авырлыгы хатын кызлар һәм балалар җиткәсенә төшә. 75% авыл хуҗалыгы хезмәткәре, 55% механизатор, 62% комбайнер, 81% тракторист фронтка озатыла. Арык ябык атлар гына кала. Техника булмау сәбәпле барлык хезмәт кул белән башкарыла. Сыер үгезләр җигеп җир эшкәртеп икмәк җитештерәләр. 4 ел эчендә Татарстаннан фронтка 131 миллион пот икмәк, меңнәрчә тонна ит, süt һәм башка төрле авыл хуҗалыгы продукциясе озатылды. Хатын-кыз һәм сугыш булар бер-берсенә ят төшенчәләр. Аларны янәшә куеп, үзләре бәйләнештә әйтүе сәер. Ләкин без илебез тарихыннан үз ватаныбыз иминлеген саклап, яуга күтәрелгән хатын-кызларның исемнәрен әйтә алабыз. 1945 елның 1 майында Берлинда җиңелгән Рейхстаг гүмбәзендә кызыл җиңү байрагы күтәрелә. Аны 756 укчы полкның совет разведчиклары, сержант Михаил Егоров һәм кече сержант Мелитон Кантария күтәргән. Бу символик һәм тарихи акт немец оборонасының төп терәк пунктларының берсе өчен каты сугышларның кульминациясе була. Берлин операция барышында Рейхстагны алу өчен каты сугышлар 29 апрельдән 2 майга кадәр барган. Көчле каршылык үз елына әверелгән бинаны артиллерия һәм бронетехника ярдәмендә меңнән артык немец солдаты саклый. Беренче штурм 29 апрельдә уңышсыз була. Әмма 30 апрельдә үк совет гаскәрләре эшкә үтеп керә. Сугыш һәр кат өчен бара. Солдатлар 1 метрдан 1 метрга бинаны фашистлардан чистарталар. 1 май иртәсендә кызыл байрак Рейхстаг өстенә куела. 3 майда Рейхстаг өстендәге совет флагы белән бүтән фотосурәтләре Правда газетасы битләрендә чыга. Дүрт елга сузылган дәһшәтле сугыш елларының җиңү таңын, бийек җиңү шатлыгын алып кайткан батыр сугышчыларыбыз ролендә бүген егетләребез. Аларны каршы алып торучы апалар, кызлар, әниләрнең күзләрендә сөенеч, шатлык, куанычлар. Бәхетле мизгелләр тансы, көтеп алынган очрашу мизгелләре. Бийек җиңү көне белән җиргә, илгә тынычлык алып кайткан батыр сугышчыларыбызга мәңгелек дан әйтәбез. Зур сынаулар, авыр юллар, чиксез күп югалтулар аша килде ул безгә җиңү таңы. Без бийек җиңү өчен матди үлчәве булмаган әйтеп бетергесез югары баһа белән түләдек. 4 ел барган дәһшәтле сугышта халкыбыз тудырган зур батырлыклар һәм кичергән авыр газаплар 80 ел буена да, 100 ел буена да онытырлык түгел.
Birinchi Белоруссия фронты Büyük Vatan Soğuşu'nun ahırgı yıllarında 1944 yılının 24 fevralinde tüzülen. Белоруссия Polşa'nı ozat etkende hal etkiş rol oynaydı. Konfrontları Sovetlar Soyuzu marşalları Konstantin Rokkasovskiy, Konstantin Zhukovlar hesaplanır. İkinci Belarus frontu yukarı stavkının kararı negizinde 1944 yılının aprel ayında tüzüle. Armiya generali Turechkin komandalık etken bu front kişi bilen 1944 yılının iyun ayında Mogilev, iyulda Minsk şehirleri düşmanlardan azat etile. 5. Белоруссия frontu 1944 yılının aprelinde Genştab tarafından Belarusya operasyası planı işlenen. Neticede kadrlar almaşımları başkarıla hem Künbatış front özgertip kurula. Türlü yıllarda General Popov, Marşallar Varashilov, Zhukov, Gavurov yetekçilik etken Leningrad frontu 1941 yılının 23 avgustunda yukarı stavkada direktivisi negizinde tüzüle. Uyuşkanның birinci yıllarında armiya generali Frolov, anarı marşal Maritskov komandалық etken bu front barlıq frontlar arasında en uzun uçazdığını bilip 1600 kilometrini teşkil edi. Birinci Ukrayna frontu Kızıl Armiyanın 1941-45 yıllarında Büyük Vatan Soğuşu'ndaki operatif stratejik birleşme. İkinci Ukrayna frontu ул Kızıl Armiyanın Büyük Vatan Soğuşu'ndaki operatif stratejik birleşmesi. Baş komandushining yuqori stavkasi qarori negizinde 1943 yılının köz oylarında tüzülüp, kun-batış yönelişte soğuşlar olib barla. Üçüncü Ukrayna frontu Büyük Vatan Soğuşu'nda kun-batış yönelişinde hareket edi. 4. Ukrayna frontu 1943 yılda Künyak frontu özgertip neticesinde tüzüle. Pribaltik front 1943 yılının köz oylarında Bryansk frontu negizinde tüzüle. Sovetlar Soyuzu Geroyi degan zur isimli yurtdoshilar orasida yoqdoshlarimiz da buluğun bilamiz. Hem olar bilan cheksiz g'ururlanamiz. Ivan Sergeyevich Bashkirov 1926 yılda Zavodnurti avulunda tug'an. Zaki Habibulin 1911 yılda Yugarı Utar avulunda tuğa. Büyük Vatan Soğuşu'nun birinci günlerinden frontta bular. Zakirov Gali Zakir ulu Boylar sobasında tuğa. 1940 yılda oilasi bilan Qozog'istonga ko'chinib ketgan. Vali Hajiyev 1925 yılda Soba rayoni Uyut avulunda tuğa. Bir 1941-1945 yıllarda bargan Büyük Vatan Soğuşu'nda köp kine şehirler dengi bulmagan batırlık örnekleri ko'rsatdilar. Şol ümmetten SSSR Krallı Köşlerinin baş komanduşi tarafından 1945 yılının 1 may gününde çıkarılgan ukaz negizinde geroy şehirler Leningrad, Stalingrad, Sevastopol, Odessa, Moskva, Brest krepasti, Kiyev şehirlerinde 1 may salyutinin attıralar. Lakin 20 yıldan sonra bu şehirlerinin geroy statusu rasmileştirile, endi 65 yılda ofitsial dokument kabul etile. Rossiya Devlet Dumasının 2020 yılının 26 fevralinde çıkarılgan karar negizinde Büyük Vatan Soğuşu yıllarında büyük jemgüye zor ülüş kütkeni için Tataristan Respublikası başkalası Qozan hem Zelenodol şehirleri hizmet batırlığı şehri isimine layık buldular. Büyük Vatan Soğuşu'nda ayrıca batırlık örnekleri ko'rsatganlari için bu şehirlerge Geroy şehri degan resmi dokument topşırıla. Kerch bilan Smolensk şehirlerinde 1973 yılda
Минск шәһәренә 1974 елда, Тула шәһәренә 76 елда, Мурманск һәм Смоленск шәһәрләренә 1985 елда шундый ук мактаулы исем Герой шәһәр исемнәре бирелә. Büyük Vatan Сугышы тәмамланганнан соң илебез алдына яңа бурычлар куела. Җимерелгән хуҗалыкларны һәм предприятиеләрне торгызарга, сәнәгатьне планлы рәвештә гражданнар продукциясе чыгаруга күчерергә. 1947 елның мартында Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасының Югары Советы халык хуҗалыгын үстерү буенча 4-нче 5 еллык планны раслый. Бу 5 еллыкта Казанда машина төзелеше, приборлар төзү һәм җиңел сәнәгать предприятиеләрен тургызу планлаштырыла. Шул ук елда Казан шәһәренең төньяк көнчыгыш читендә компрессорлар заводы төзелә башлый. 1948 елның июлендә ГАЗ-21 Волга иң танылган һәм культлы совет автомобильләренең берсе. Бу марканың беренче автомобиле 1956 елда барлыкка килә. Иң баштан ук Волга халыкара күргәзмәләрдә беренче урыннарны ала башлый, төрле илләргә экспонатланды һәм кинода актив төшерелә. М63 модельле Урал 2 коляскалы совет авыр мотоцикл. 1963 елдан 71 елга кадәр Ирбит мотоцикл заводы Урал МИЗ тарафыннан чыгарылган. Барлык килү тарихы һәм конструкциясе сезнең каршыгызда. Хәзерге минутларда сез хәрби техника парадын күзәтәсез. Авыл җирлекләре һәм оешмалар әлеге парадка зур әзерлек белән килделәр. Әлеге минутларда мәйданыбыздан төрле авыл җирлекләреннән килгән техникаларыбызны каршылый аласыз. Арташ авыл җирлегеннән килгән мотоциклларыбызны күрергә мөмкин. Шәмәрдән авыл җирлегеннән килгән менә шушындый техникаларыбыз сезнең каршыгызда. Электр шелтәреннән килгән шулай ук менә шушындый техникаларыбызны хөрмәтле бәйрәм кунаклары күрә аласыз. Әйдәгез әле аларга дагы бер сәламнәребезне юллыйк әле. Барыгызны дагы бөек җиңүнең 80 еллыгы белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сабагаз оешмасы әлеге минутларда мәйданыбыздан бара. Шикши авыл җирлегеннән килгән кунакларыбыз. Барыгызны дагы шушындый матур
бәйрәм белән шын күңелдән котлыйбыз. Саба аграр колледжыннан килгән кунакларыбызга шулай ук сәламнәребезне юллыйк әле. Алар дагы үзләренең техникаларын, машиналарын шундый матур итеп бизәп сезнең каршыгыздан әлеге минутларда үтеп баралар. Измә авыл җирлегеннән килгән техникаларыбызны күз аласыз. Мишән авыл җирлегеннән килгән кунакларыбыз әлеге минутларда мәйданыбызның түреннән баралар. Мишән авыл җирлеге сезнең каршыгызда. Югары Симет авыл җирлегеннән килгән кунакларыбыз шулай ук сезнең каршыгыздан үтеп баралар. Аларга да бер кайнар сәламнәребезне юллыйк әле. Шыңар авыл җирлегеннән киләләр. Карагыз сез аларны. Кырсабаш авыл җирлегеннән килеп керделәр. Әлеге техникаларыбыз белән сез инде килгән кунаклар, хөрмәтле бәйрәмебез кунаклары, мәчет каршында, сабабызның үзәк мәчете каршында техникаларыбыз белән бергә матур итеп истәлек фотосына төшә аласыз. Түбән Шытсу авыл җирлеге кунакларыбыз мәйданыбыздан үтеп бара. Тимершык авыл җирлегеннән килгән хәрби техникаларыбызны күз аллый аласыз. Саба Ибрахим оешмасыннан килгән кунакларыбыз сезнең каршыгызда. ПМК мелиорациядан килгән кунакларыбызны шулай ук сәламлыйбыз һәм зур рәхмәтләребезне әйтәбез. ПМК 159 оешмасыннан килгән кунаклар әлеге минутларда мәйданыбыз түреннән үтеп баралар. Хәзер инде мәйданыбыз түренә зур егәрлекле йөк машиналары килеп керәчәк. Шулардан дагы мәчет каршында бергәләп матур итеп истәлек фотосына төшәргә мөмкинлек булачак. Әйдәгез әле аларга дагы бер сәламнәребезне юллыйк әле. Мәйданыбыз түреннән коммуналь торак оешмасының Катюш автомашинасы үтеп бара. Аларга дагы бер кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Сатыш авылы җирлеге башлыгы Фаил Фахимовны җитәкләгән шулай ук зур егәрлекле машиналарны күз аллый аласыз. Саба лесхозыннан килгән кунакларыбыз, гусеницалы техникаларыбыз сезнең каршыгыздан үтеп баралар. Барыгызны дагы шушындый матур бийек җиңүнең 80 еллыгы белән шын күңелдән тәбрик итәбез. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын иде дигән теләктә калабыз. Автосервис автолентның хуҗасы Дилүсне барыгызда беләсез, шуның өчен аның дагы техникаларын мәйданыбыз түреннән күрергә мөмкинчелек булачак. Тагын бер искәртеп кенә үтәбез, хөрмәтле бәйрәм кунаклары, техникалар белән бергәләп матур итеп сабабызның үзәк мәчете каршында истәлек фотосына төшәргә мөмкинлекләрегез булачак. Айларын һәрбер буын көтә өзелеп. Аны каршылаучы ветераннар әйтерсеңлә кала өзелеп. Бүреләрен ачкан өметләре һаман нидер көтә сизенеп. Яу яланы бары хәтерләтә, күпме калган гомер өзелеп. Салмак кына атлый ветераннар җиңү хисен тотып кулында. Утлы еллар һаман кисәтәләр, киртә булып алар юлында. Күрше-тирә районнан килгән кунакларыбызга дагы зур сәламнәребезне юллыйк әле. Рифкат абый үзенең бай техникасы белән бүгенге бәйрәмебезнең мәйданыбызның түреннән үк үтеп керде. Әйдәгез әле шуларга дагы зур рәхмәтләребезне җиткерик әле. Бер ел дагы үзенең матур техникаларын сабабыз кунакларына кайткан кунакларыбызга күрсәтмичә калганы юк әле аның. Бик зур рәхмәт.
Рифкат абы сезгә. Бөек җиңү көне белән. Сугыш елларында бик киң таралган Урал мотоцикллары сезнең каршыгызда. Зур егәрлекле машиналарыбыз, Катюшалар килеп керде. Аларга дагын кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Аңлагансыздыр инде хөрмәтле бәйрәм кунаклары. Туган авылым ресторанның җитәкчесе Рифкат абыйның шушындый бай техника күргәзмәләреннән сез инде әле генә шаһитләре булдыгыз. Аларга да зур рәхмәтләребезне әйтәбез һәм тагын бер кат кабатлыйбыз. Бөек җиңү көне белән дибез. Мәйданыбызның алдыннан әлеге минутларда Кибәче авылы җирлегеннән килгән кунакларыбызга зур сәламнәребезне шулай ук юллыйбыз. Аларны дагын бүгенге матур бәйрәм белән котлыйбыз. Бөек Ватан сугышы тәмамланган соң илебез алдында яңа бурычлар куела. Җимерелгән хуҗалыкларны һәм предприятиеләрне торгызырга, сәнәгатьне планлы рәвештә гражданнар продукциясе чыгаруга күчерергә. 1947 елның мартында Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасының Югары Советы халык хуҗалыгы үстерү буенча 4нче 5 еллык планны раслый. Бу 5 еллыкта Казанда машина төзелеше, приборлар төзү һәм җиңел сәнәгать предприятиеләрен торгызу планлаштырыла. Шул ук елда Казан шәһәренең төньяк көнчыгыш читендә компрессорлар заводы төзелә башлый. 50нче елларда яңа типтагы металл эшкәртү станоклары, авиация двигательләре, электроаппаратурасы, үлчәү приборлары, техник җиһазлар, медицина инструментлары җитештерү кебек төрләр үзләштерелә. Авиация заводы дөньяда беренче булып реактив двигательле Ту-104 пассажир лайнерын чыгара башлый. Алар озак вакыт Аэрофлотның төп самолетлары булып торачак. 1950 елда сәнәгать продукциясе күләме 1940 ел белән чагыштырганда 3,5 тапкырга арта. Мәйданга завод эшчеләре атлый. Хезмәт кешесенә дан! Ура, иптәшләр! Сугыштан елларда Йосиф Сталинның портретлары дәүләт пропагандасының мөһим өлеше булып торган. Алар Сталинның җиңүче лидер һәм СССР көченең символы итеп күрсәтәләр. Бөек Ватан сугышында җиңгәннән соң Сталин гаскәри формада орденнар белән бизәлеп сурәтләнә башлый. Бу детальләр аның армия белән бәйләнешен һәм Европаны азат итүдәге ролен символлаштырылган. Сталин портретлары шәһәрләрне бизәү, плакатлар, дәреслекләр һәм акчалар өчен кулланылган. Алар партия һәм халык бердәмлеген, шулай ук салкын сугыш чорында җитәкчесенең хатасызлыгын күрсәткән. Сугыштан соңгы лозунглар илне торгызу, ресурсларны җыештыру һәм көнбатышта каршы туру өчен юнәлтелгән. 1945-1953 еллардагы портретлар һәм лозунглар Сталин дирәсендә җәмгыятьне берләштерү һәм илне торгызу өчен кулланылган. 1943 елда Шигыр бистәсендә беренче нефть бәреп чыга. 1948 елда сменага 120 тонна нефть бирүче Ромашкино скважиналары эшли башлый.
Шул елдан башлап нефть Татарстанның яшәү рәвешенә әйләнә. 1956 елдан башлап республика нефть табу буенча СССРдагы барлык төбәкләрне узып китә. Барлык нефтьнең 3/1 өлеше Татарстанга туры килә. Миннебай газ эшкәртү заводы төзелә. Казан, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск шәһәрләре тулысынча коры газ белән тәэмин ителә. Нефть чыгарганда пәйда булган иярчен газларны углеводородлардан, углекислый газдан арындырып составында метан күп булган газ булдырыла. Алар газ үткәргеч торбаларга җибәрелә башлый. 1970 елдан 100 миллион тонна нефть җитештерелә. Бүгенге көндә нефть җитештерү буенча Татарстан 2нче урында тора. Ширәм җирләрне үзләштерү кампаниясе 1954 елда башлана. Анда барырга 650 меңнән артык кеше теләк белдерә. 120 мең трактор, 10 мең комбайн узатыла. Ул елларның чакырылышлары булып барыгызда ширәм җирләрне үзләштерүгә. Илгә икмәкне күбрәк бирик. Хорошо трудиться, хлеб уродиться. Партия сказала надо, комсомол ответит есть. Кебек лозунглар була. Беренче вакытларда ширәм җирне үзләштерүчеләр вагоннарда, хәтта палаткаларда яшиләр. 1954 елда ширәм җирләрдә 27 миллионнан артык тонна икмәк игелә. Шушы чорларда колхозчыларга паспорт һәм яшәү урыннары үзгәртү хокукы бирелә башлый. 1961 елда СССРда акча реформасы була. Бу реформа 1991 елгаcha дәвам итә. 1959 һәм 1965 елларда Татарстан электрификациясе белән тулысынча тәэмин ителә. 1963 еллар уртасында Казан Оргсинтер заводы Түбән Кама химия комбинаты сафка баса. Сугыштан соң илне тиз араларда хәрабәләрдән арындыру бурычы куела. Җитәкчелек тарафыннан шәһәрләрне, авыл хуҗалыгын төзекләндерү буенча 250 закон проект кабул ителә. Бу авыр хезмәт бигрәк тә төзүчеләр җилкәсенә төшә. Халыкны турак белән тәэмин итү генә түгел, җимерелгән завод-фабрикларны да сафка бастырырга кирәк була. Төзелеш ил буенча киң колач ала. 10 ел эчендә СССР буенча 6000 завод-фабрика төзелеп, барлык кешенә эшли башлый. 1960 елларга 54 миллион гаилә фатирлы була. Сугыштан соңгы авыр 1950-1960 елларда СССР белән ике җитәкче Никита Сергеевич Хрущев һәм Леонид Ильич Брежнев идарә итә. Бу чорларда кискен үзгәрешләр була. Илне хәбәрләрдән торгызу, халыкны азык-төлек белән тәэмин итү, ширәм җирләрне үзләштерү, армияны заманча итеп коралландыру, беренче спутникны очыру, канатлы ракеталар булдыру, орбитага беренче космик корабль очыру. Булар барысы да шушы ике шәхес җитәкчелегендә булдырыла. Төрле транспортлар, лозунглар халыкны якты киләчәккә өнди, алга дәшә. Барлык милләт вәкилләре дус тату булып, кулга-кул тотынышып төрле төзелешләргә юнәлә. Халык бердән булып барлык авырлыкларны җиңеп чыга. 1950-60 елларда илдә техник прогресс алга китте. 1957 елда дөньяда беренче булып җирнең ясалма иярчене җибәрелде. Бәясе 15 миллион сум булган, 83 килограмм тәшкил иткән, диаметры 58 сантиметр булган бу җайланма секундына 8 километр тизлек белән 577 километр бийеклектә җир тирәли 92 тәүлек очып йөри. 60 миллион араны үтеп, орбитаны 1440 тапкыр әйләнеп чыга.
1961 елда космик өлкәдә революцион бурылыш була. 1961 елда кешелек тарихында беренче буларак орбитага бортында кеше булган Восток космик корабле очыртылды. Бу Советлар Союзының зур җиңүе булды. Озынлыгы 7,5 метр булган Юрий Гагарин идарә иткән бу корабль 8 минутта җир шарын әйләнеп чыгып, Саратов өлкәсенең Смеловка авылы янында посадка ясый. Бу батырлыгы өчен Юрий Алексеевич Гагаринга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Байкал-Амур магистрале ул озынлыгы 4324 километрга сузылган тимер юл. 1926 елларда өйрәнелеп, 1932 елларда башланган бу төзелешнең төп өлешенә 1974 елда ныклап тотыналар. ФРГ хөкүмәтеннән 10 мең дизель ягулыгына эшли торган йөк машиналарына заказ бирелә. 2 миллионнан артык эшче көч белән җәлеп ителгән бу төзелешнең авырлыгы комсомол төзелеш отрядларына төшә. Меңнәрчә отрядлардан торган якты киләчәккә зур өметләр баглаган яшь көчләр бернинди авырлыклардан да курыкмыйча бу сынауларны җиңеп чыгалар. Төп этап 1974 елларда башкарылса да, иң авыр участокларның берсе булган Северомуйск тоннеле 2003 елда гына эшләнеп бетә. Бам төзелешендә Саба районыннан 50дән артык кеше катнашты. Халык хуҗалыгын тургызу, халыкны торак йортлар белән тәэмин итү белән бер рәттән автомобильләр төзү ихтыяҗы да туа. Автотүзелеш киң кулаш ала. Мәскәү автомобиль заводы конвейерынан 1946 елның 4 декабрь көнне Москвич 400 маркалы беренче җиңел автомобиль төшерелә. Барлыгы 216 меңдә 6 седан, 17742 кабриолет модельле автомобильләр җитештерә. Бәләкәй класслы булган Запорожец автомобилен Запорожец шәһәрендә урнашкан Коммунар автомобиль заводы 1979 елда чыгара башлый. Бу машина 1994 елга кадәр җитештерелә. Сугыштан соңгы хәрабәләрне тургызу өчен илгә күп санлы грузовиклар кирәк була. Шул өммәттән 1946 елда Горький шәһәрендә урнашкан автомобиль заводында ГАЗ-51 маркалы автомобильләр чыгарыла башлый. Совет эпохасы чагылышларының берсе булган бу легендар машина 1975 елга кадәр чыгарыла. Барлыгы 3 миллион 500 мең дәнә җитештерелә. Эш группадагы седан типтагы кузовлы Москвич 2140 маркалы автомобильләр 1975 елдан 1988 елга кадәр Мәскәү шәһәрендә урнашкан АЗЛК заводында чыгарыла. Төрле модификацияләрдә барлыгы 818 мең дәнә машина конвейердан төшә. Ул чор өчен кулай булган бу автомобильләр халык тарафыннан югары бәяләнә. ВАЗ-2106 модель СССР тарихында иң масса күләм һәм популяр автомобильләрнең берсе. Барлыгы төрле заводларда 4,3 миллион дәнәдән артык җитештерелгән. Җитештерү чорында автомобильләргә берничә тапкыр вак үзгәрешләр кертелә. Дефлекторларны бераз үзгәртелә, спидометрда һәм тахометрда контроль лампаларының мнемоникасы барлыкка килә. Авария сигнализациясе, сөндергечләр үзәге һәм башка төрле җиһазлар. Елларда СССР икътисадына йөк машиналары паркын арттырырга кирәк иде. Аеруча дизель двигателе белән заманча һәм экономияле 820 тонна авырлыктагы йөк күтәргечле машиналар. Бу чор автомобиль заводлары әлеге ихтыяҗны канәгатьләндерә алмый. СССР Министрлар Советы 1969 елның 14 августында Татар АССның Яршаллы автомобиль заводлары комплексы төзү турында 674 номерлы карар кабул итте.
Заводлар авыр йөк машиналары җитештерүдә махсуслашырга тиеш иде. Заводларны төзү өчен илнең үзәгендәге шәһәр, Кама һәм Идел елгаларының булуы, тимер юлның якын булуы белән булачак автомобиль гигантын төзелеш материаллары, шимал җиһазлары белән тәэмин итү мөмкинлеге бирде. Беренчел проект буенча ул елына 150 мең авыр йөк машинасы һәм 250 мең двигатель җитештерергә тиеш иде. Завод комплексы төзелеше темплары артты. 70-нче еллар башында КАМАЗ комсомолның алдынгы төзелеш проекты дип игълан ителде. Бер 1980-1990 еллар илдә үзгәртү кору чоры булып тарихка кирип кала. Үзгәртү кору хәбәрләрдән халык хакимияте үзгәртү кору чорының төп лозунгысы булып тора. 1986 елда дөньяны тетрәндергеч вакыйга Чернобыль атом электростанциясе шартлый. Шартлау нәтиҗәсендә кешелек дөньясы һәм табигать зур зыян күрә. 1986 елның апреленнән 1990 елның декабрына кадәр безнең илдән 600 меңгә якын кеше әлеге һәлакәт нәтиҗәләрен бетерүдә катнаша. Һәлакәт нәтиҗәләрен бетерүдә безнең райондашларыбызның да зур өлеше керә. Чернобыль һәлакәте СССРның зур иҗтимагый сәяси әһәмияткә ия вакыйгасы була. 80-90 елларда икътисади һәм социаль өлкәләрдә җитди проблемалар күзәтелә башлый. Җитештерү кими, кибет киштәләре бушап кала. Халыкны азык-төлек, кием-салым белән тәэмин итү талон системасы аша тормышка ашырыла. Икмәк тә санап кына бирелә. Сиксәненче еллар бию һәм музыка чоры буларак истә кала. Ул елларның иң якты һәм истә калдырганы 80нче еллар дискотекасы. Музыка гына түгел, кием салам, прическада үз стилен һәм образын тудыра. Кабарынкы прическаларга һәм химик бөдрәләргә мода киң тарала. Дискотекаларда Мираж, Авария, Кино, Ласковый май төркемнәре башкарган җырлар аеруча дан казана. Бу җырлар бүген дә популярлыгын югалтмый. Музыка нас связала! Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам пишу я в ответ, нас не разлучат, нет. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам пишу я в ответ, нас не разлучат. 1990 елның 22 декабрендә пенсионный фонд үзенең эшчәнлеген башлап җибәрә. Бер 1974 елда Олимпия уеннары уздыру урынын билгеләү хокукы булган Халыкара Олимпия комитеты бөтен дөнья өчен көтелмәгән карар кабул итте. Чираттагы 22-нче җәйге Олимпия уеннары 1980 елда социалистик илдә уздырылган шундый дәрәҗәдәге халыкара спорт чарасы буларак тарихта беренче булды. Ярышларда 80 илдән килгән спортчылар, 4000 ир-ат һәм 1115 хатын-кыз катнашты. 23 Олимпия спорт төрләрендә 203 комплект медаль уйнатылды. Малинка моя,
Мәскәүдә уеннар уздыру өчен 3 ел эчендә Олимпия спорт комплексы төзелделәр. Ул вакытта Европада иң зур ябык стадион һәм бассейнлы бина. Олимпиададагы барлыгы 80-нән артык спорт һәм гражданлык объекты төзелгән һәм реконструкцияләнгән. Мәскәүдә узган ярышларда 74 Олимпия, 39 Европа һәм 36 дөнья рекорды куелды. Шулай итеп Александр Мелентьев пистолеттан 50 метрга атуда 581 очко чыгарды һәм бу рекорд 34 ел дәвам итте. Иң күп бүләкне Олимпиадада Совет спортчылары яулады. 80 алтын, 69 көмеш һәм 46 бронза медаль яуладылар. Икенче урында ГДР спортчылары, өченчедә Болгария командасы. На трибунах становится тише, тает быстрое время чудес. До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес. Не грусти, улыбнись на прощание, вспоминай эти дни, вспоминай. АК автомобиле иң беренче булып Волжск автомобиль заводында җитештерелә башлый. Ул анда 300 мең дәнә чыгарыла. Халык телендә Чебурашка дип аталучы беренче үрнәкләре 1971 елда күренә башлый. Татарстанда Алабугада чыгарылучы АК машиналары 1987 елда дөнья күрә. Ул башта КАМы дип атала. 1994 елдан башлап Чаллыдагы КАМАЗда җитештерелә башлый. Барлыгы 22 модификациядә һәм 700 мең дәнә чыгарыла. Бер 1990-2000 еллар 10 еллыгы әлеге еллар социалистик лагерінің тәмам юкка чыгуы, СССР таркалуы, базар реформалары һәм Россиядә тирән икътисади һәм сәяси кризис белән характерлана. 1990 елның 30 августында Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы Югары Советы дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итә. Бу ТСРның РСФСРның белән бердәмлектән аерып торучы мөһим вакыйга була. 1991 елның 1 ноябрендә РСФСРның халык депутатлары съезды тарафыннан РСФСР флагы раслана. 91 елның 29 ноябрендә Татарстан Республикасы Югары Советы карары нигезендә белән Татарстан Республикасы дәүләт флагы расланды. 1991 елның 26 декабрендә Татарстанның БДБ илләренә кертелү турында декларация кабул ителә. 1992 елның 22 маенда Татарстанны суверен дәүләт итеп тану турында карар кабул ителә. Инде 93 елның 12 декабрендә бөтен халык тавыш бирүендә Россия Федерациясы Конституциясы кабул ителә. 1979 елның 12 декабрендә Советлар Союзының Коммунистлар партиясының үзәк комитеты Афганистан хөкүмәтенең гозерен үтәп, Афганистанга шикләнгән контингент гаскәр кертү турында карар кабул итте. 10 елга якын барган сугышта 620 мең офицер, прапорщик, сержант һәм солдат җәлеп ителде. Совет гаскәрләре 14 мең солдат һәм офицерын югалтты. 200 кеше хәбәрсез югалды. 1989 елның 15 февраль көнендә Афганистан территориясеннән соңгы совет солдаты чыгарылды. Соба районыннан 151 кеше катнашып, 3-се һәлак булды. Беренче Чечен сугышы 1994 елның 12 декабрендә башлана. Ул 1999 елның 31 августына кадәр дәвам итә. 5732 кеше һәлак була. 17892 кеше яралана. Чечен сугышларында Соба районыннан 151 кеше катнашып, 2-се һәлак булды.
Универсиада 1923 елдан бирле студентлар спортны халыкара федерациясы яклавы астында үткәрелә торган халыкара студентлар ярышлары. Хәзерге Россия территориясендә бөтен дөнья җәйге универсиада беренче тапкыр 1973 елда Мәскәүдә үтте. 40 елдан соң 2013 елда студентлар уеннарын Казан кабул итте. Казанның 27-нче бөтен Россия җәйге универсиаданы уздыру хокукын алу турында 2008 елның 31 маенда Брюсселдә игълан ителде. 2013 елда Казанда узган универсиада яңа Россия тарихында беренче зур мультиспорт чарасы булды. Казандагы студентлар уеннары 2013 елның 6 июленнән 17 июленә кадәр барды. Ярышларда 160 илдән 7980 спортчы катнашты. Универсиаданы үткәрү өчен 64 объект кулланылды. Уеннар өчен төзелгән иң зур спорт объектлары Казан арена стадионы, су спорт төрләре сарае, теннис академиясе, Акбарс көрәш сарае, Санкт-Петербург волейбол үзәге, бокс һәм өстәл теннисы үзәге, ишу, йөзү спорт төрләре үзәге. Спортчыларга яшәү өчен универсиада авылы административ үзәк сыйфатында халыкара мәгълүмат үзәге төзелде. 12-нче кышкы Олимпия уеннары 2014 елның 7-23 февралендә Сочида узды. Бу Россия тарихында икенче Олимпиада булды. Сочида 2014 елгы кышкы Олимпия уеннары программасына 7 Олимпия спорт түренә берләштерелгән 15 спорт дисциплинасы кертелгән. Сочида барлыгы 98 комплект медаль уйнатылды. Сочи 2014 Олимпия уты эстафетасы үзенең рекордлы озынлыгы өчен тарихка эләкте. Факел йөртүчеләр 65 000 километр араны үтеп 123 көн буе ут алып бардылар. Аларның саны шиксез булган 14 000 кеше Олимпия факелына кагылган. Мәйданнан безнең якташыбыз, Саба Олимп спорт мәктәбе тәрбияләнүчесе, Россия спортчысы, чаңгычы һәм биатлончы, Россиянең ат казанган спорт мастеры Миннегулов Рушан атлый. Бирегә Рушан Сочида алган медальләрен элеп Олимпия утын алып керде. За серебро и золото, душой и телом молоды, не боясь жары и холода, идут гордо русские спортсмены. Иннополисның тарихы 2012 елда истәлекле вакыйгадан Дмитрий Медведев һәм Рөстәм Миңнехановның вакыт капсуласын салып калдырудан башланып китә. Шәһәр танылган Сингапур архитекторы Лио Тайкер тарафыннан проектлаштырыла. Иннополис технологияләр шәһәрен үстерү 2013 елда беренче студентлар килгәч университет төзелүдән башлана, аны тантаналы рәвештә ачу 2015 елда була. Динамик үсештә ул Казанда айтишниклар шәһәре буларак уйланылган. Шуңа күрә дә Иннополиста күбесенчә 20 һәм 35 яшь категориясендәге яшь белгечләр яши. Даими үсеп килүче киләчәк шәһәрендә 7,6 меңгә якын кеше яши. Күбесенчә IT белгечләр, студентлар һәм яшь гаиләләр. Иң яшь шәһәр буларак Иннополис карьера перспективаларын ачып кына калмый, югары сыйфатлы IT белем алу мөмкинлекләрен дә бирә. Иннополис университеты исә шәһәрнең интеллектуаль үзәге булып тора. Елда Казанда спорт өлкәсендә иң әһәмиятле чараларның берсе. Су төрләре буенча 16-нчы дөнья күләм чемпионат булып үтте. Ул 24 июльдән 9 августка кадәр дәвам итте. Анда 190 илдән 5400-дән артык спортчы, шул исәптән 1161 Россия Федерациясе спортчысы көч сынашты. Төп чемпионатта су спортының 6 түрендә ярышлар булды. Ул йөзү, ачык суда йөзү, суга сикерү, скайдайвинг, синхрон йөзү. Бу чемпионатта беренче тапкыр синхрон йөзү буенча катнашкан дуэтлар чыгыш ясады. Һәм әлеге түр буенча беренче тапкыр медальләр уйнатылды. Барлыгы спортчылар 75 комплект медаль өчен көч сынаштылар. 31 ил медаль алды. Иң күп алтын медальләрне Кытай, АКШ һәм Россия командалары яулады.
спортның су түрләре буенча 16-нчы дөнья чемпионатының якты сәхифәләре, шулай ук җиңүләр китергән куаныч, шатлык хисләре йөрәкләребездә әле дә сакланып килә. Татарстан Республикасы территориясында ЮНЕСКО Бүтін дөнья мирасының бір юлы 4 объект орнашкан Россияның бірдән-бір регионы. Казан Кремль ЮНЕСКО исемлегенә беренче булып керде. Казан Кремль үзенең тарихын Алтын Урда һәм Казан ханлыгы чорларыннан алып бара. Булгар чорыннан сакланып калган бердән-бер татар ныгытмасы дип санала. Болгар археология комплексы, Болгар тарих археология комплексы 2014 елда Катардагы Доха шәһәрендә ЮНЕСКО исемлегенә кертелде. Монда 922 елда ислам дине рәсми дин игълан ителде. Өченче объект Свияжск шәһәр утравының Успение соборы. Ул 2017 елда Польшаның Краков шәһәрендә ЮНЕСКОның 41-нче сессиясында игълан ителде. Энгельград исемлегендә астрономия обсерваториясе, Казан Федераль университетының Энгельград исемендәге астрономия обсерваториясе 2023 елның 18 сентябрендә Эр-Риядта узган Бөтен Россия мирасы комитетының 45-нче сессиясында ЮНЕСКО Бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертелде. Мәйданда 2018 елгы дөнья чемпионатының рәсми футбол тубы һәм рәсми талисманы чыга. Талисманның тышкы кыяфәте коңгырт ак йонлы зәңгәр күзле бүре. Шулай ук мәйданга Олимп спорт мәктәбе һәм спорт комплекс хезмәткәрләре Татарстан флагы һәм дөнья футбол беренчелегендә катнашкан 32 ил җыелма команданың флагларын тотып керәләр. 2018 елның июнь-июль айларында Казан футбол буенча FIFA 2018 дөнья чемпионаты матчларын кабул итте. Алар Казан Арена стадионда узды. Бу стадион Россиядә 2018 елда футбол буенча FIFA дөнья чемпионатын уздыру өчен Россиядә төзелгән беренче стадион. Казандагы 2018 елгы футбол буенча дөнья чемпионатында Германия, Испания, Австралия, Франция, Иран, Көньяк Корея, Польша һәм Колумбия кебек илләрнең 32 җыелма командасы катнашты. Саба Олимп спорт мәктәбенең футбол сөюче яшь спортчылары һәм хезмәткәрләрен кайнар сәламлибез. Audio Hedge Production. 1920 елның 27 майында Россия Федерациясы составында автоном Татар Совет Социалистик Республикасын төзү турында карар кабул ителә. 1990 елның 30 августында Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы Югары Советы дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итә. Бу ТССРның РСФСР белән бердәмлектән аерылып торучы мөһим вакыйга була. 1991 елның 12 августында Мәскәүдә РСФСР һәм Татарстан Республикасы делегацияләре очраша. Фикер алышу предмет Татарстан белән килешүләр төзү һәм аның тарафыннан РСФСРның субъекты статусын саклап калу мөмкинлеген булдырыла. 1991 елның 1 ноябрендә РСФСРның халык депутатлары съезды тарафыннан РСФСРның флагы раслана. Саба районы 1930 елны оеша. Үзенең һөнәрчеләре белән атаклы гүзәл табигатьле, киң күңелле кешеләре белән бай ул Саба районы. Безнең районнан күп кенә атаклы кешеләр чыккан. Татарстан рәисе Рөстәм Нургали улы Миннехановның безнең районнан булуы да зур дәрәҗә. Саба районы горурлыклары социалистик хезмәт геройлары Гөлбикә Кәримова, Галиев Габделхак Гали улы, Мауликов Вазих Салих улы, Фәтхуллин Рахматулла Фәтхулла улы, Шәймәрданов Галим Шәймәрдан улы,
Тукай премиясы лауреатлары Шәүкәт Хусайнұлы Биксемеров, Хыснулла Вәлиуллаулы Вәлиуллин, Әбрәр Ғимадуллаулы Каримуллин, Тауил Ғиниятуллаулы Хаджи Әхмәтов, Фасил Әхмәтғалиулы Әхмәтов, Рүстәм Мөхәммәтулы Ягин. Районда күп кенә милләт вәкилләре дус тату яшиләр. Татар, рус, удмурт милләтләре сан буенча өстенлек итә. 2024 елның 22-24 октябрь көннәрендә Казан шәһәрендә 16-нчы БРИКС саммиты берләшмәсенең дәүләт башлыклары очрашуы булып узды. БРИКС 2006 елда нигезләнгән Бразилия, Россия, Һиндстан, Кытай һәм Көньяк Африка Республикасының дәүләт-ара берләшмәсе 2024 елның 1 гыйнварыннан БРИКСка тагын 4 ил кушылды. Мисыр, Иран, Эфиопия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре. Башкалабыз Казан кунакларны бик җылы кабул итте һәм чит ил кешеләрендә заманча үсеп килүче шәһәр буларак үз тәэсирен калдырды. Казан шәһәре үзенең кунакчыллыгын күрсәтеп кенә калмыйча, Россиянең 3нче башкаласы статусын исбатлап, сәяси һәм икътисади дискуссияләр өчен уникаль мәйдан тәкъдим итә алды. Россиянең БРИКСтагы рәислеге дөньяның әйдәп баручы үзәкләре арасында кооперация һәм хезмәттәшлекнең яңа темпларын бирде. Саммит кысаларында 200дән артык чара үткәрелде. Сезнең игътибарга 130 ат көчле Автотек Алкар тракторын тәкъдим итәбез. Ул һәр хуҗалыкта алыштыргысыз ярдәмче. Трактор туфрак эшкәртүдән һәм чәчүдән башлап, тирлек азыгы әзерләүгә кадәр киң кыр эшләре алып бару өчен яраклы. Автомобиле 2011 елда җитештерелә башлый. Иң күп җитештерелүче һәм сатылучы 90 һәм 106 ат көчле бу автомобиль халык автомобиле дип йөртелә. Төрле модификациядә 2 миллион данәгә якын җитештерелә. СВМ маркалы 7 урынлы бу автомобиль 2016 елның 27 июлендә кулланышка керделә. Бензинны аз куллану белән аерылып тора. 139 һәм 156 ат көче исәпләнә. Фургон Dongfeng пассажирлар йөртү өчендә мебель яки төзелеш материаллары ташу өчендә кулай транспортларны сез әлеге минутларда мәйданыбыз түреннән күрә аласыз. Колонна башында махсус хәрби операция ветераннары һәм солдатлары атлый. Аларны сугышчыларның легендар атасы Җәмил Янгучин җитәкли. Солдатка аш проекты Хаят хатын-кызлар оешмасы һәм Мөхтәсиб Айнур хәзрәт белән берлектә оештырылган проект. 2023 елның декабрендә эшли башлады. 600 волонтер, 8 гуманитар водитель, авыллар буенча 12 куратор, район буенча 12 штаб,
Собада bir штаб, 2 цех үз көченә эшләп килә. Консервы цехы, киптеру цехы, маскировочный цех, Муртазин Наил Борисович, Нигъматзянов Фәрит Әлфатовичның биналарында урнашты. 150 мең порция кипкән аш фронтка җибәрелде. 7 тонна ит, 20 тонна яшелчә киптерелде. Корбан бәйрәмендә халык 70 сарык, 3 сыер тапшырды. 400 чиләк маринованный ит, 3000 консерва, рагу әзерләнде. Саба районы халкына, балаларына, оешмаларга, эшмәкәрләргә без бик рәхмәтле диләр алар. Җиңүгә кадәр бергә дуслар, бергә алга! Налево! Отряд! Равняйсь! Смирно! Равняние на середину! Сада номер 5 Белекеш составить построен и готов. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 50-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Ура! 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 Вольно. Отряд! Вольно! Товарищ майор, отряд воспитанников Сабинского детского сада номер 4 Конграу для участия в праздновании Дня Победы построен командир отряда Мухарлямова Самира. Победы. Ура! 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 Вольно. Отряд, вольно! Хочется мальчишка в армии служить.
Әлгі минутларда мәйданыбыздан кадетлар шығып кетті. Әйінді қазір музыка мәктәбінен Духовой оркестрны қаршылабыз. Айдагіз рахим етігіз.
мәңгелек сызлау һәм әрнү. Вакыт бу газаплар алдында көчсез. Хәтер. Иксез-шиксез ил һәм халык хәтере. Ул еллар ясаган яра һәм җәрәхәт кайнар кан булып һаман сыкрый. Тоташ әрнү аша буыннан буынга күчеп, халык хәтеренә үрлә бара. Хәтер мәйданнарда мәңгелек ут булып яна. Өч почмаклы хатлар яисә кара пишәтле шомлы хәбәр булып музейларда, сандык төпләрендә саклана килә. Юк. Бөек җиңү безгә җиңел генә бирелмәде. Әлеге көн өчен без зур сынаулар, авыр юллар, меңәрләгән ятим балалар, тол хатыннар, ачы язмышлар, шиксез югалтулар, матди үлчәве булмаган, әйтеп бетергесез югары бәһа белән түләдек. Хәтернең картаерга хакы юк. Батырлар даны мәңгелек. Büyük җиңү килде. Büyük җиңү. Нинди гүзәл аның ахаңы. Дөньяга ям, яшәүгә дәрт өстәп, зәңгәр күктә кояш нурлары. Бөек җиңү таңын җыр тудырды, рухландырды, алга атлады. Шул җырлардан яшәү көче алып, килде җиргә җиңү алтаңы. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Это День Победы, порохом пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах.
Кадерле ветераннар, хөрмәтле райондашлар, кунаклар. Сезне чын күңелдән улуг бәйрәм бөек җиңүнең 80 еллыгы белән котлыйбыз. Бәйрәм белән, бөек җиңү көне белән. Бүгенге бәйрәм чарасында мәртәбәле кунакларыбыз да катнаша. Миннеханов Рәис Нургали улы, Саба муниципаль районы башлыгы. Сафиуллин Марат Әдип улы, Татарстан Республикасының салым хезмәте җитәкчесе. Салихов Мәҗит Хашип улы, Татарстан Республикасы төзелеш министры урынбасары, Казан шәһәрендәге якташлык җәмгыяте җитәкчесе. Галиев Марат Ибрахим улы, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты. Хаитов Нияз Фават улы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Шакиров Данис Фанисович, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе. Заляев Рәшәт Фәхим улы, Казан шәһәрендә якташлык җәмгыяте җитәкчесе урынбасары. Бүгенге улы бәйрәм белән тәбрикләү һәм республика рәисе котлавын җиткерү өчен сүзне Сафиуллин Марат Әдип улына бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле сабалалар. Разрешите зачитать вам обращение Раиса Республики Татарстан Рустам Нургалевича Миннеханова по случаю 80-й годовщины победы в Великой Отечественной войне. Уважаемые татарстанцы, дорогие фронтовики и труженики тыла, сердечно поздравляю вас с самым главным праздником нашей страны – Днем Победы в Великой Отечественной войне. В текущем году мы отмечаем 80-летие этой знаменательной даты. В благодарность ветеранам и в целях сохранения исторической памяти юбилейный год объявлен президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным годом защитника Отечества. Этим, безусловно, подчеркивается значение великой победы и ценность беспримерного подвига советского народа в самой кровопролитной и жестокой войне. На протяжении 80-летий дети, внуки и правнуки победителей бережно несли через годы дань уважения к защитникам Отечества и любовь к родной земле. Мы, наследники Победы, не позволим переписать историю и сохраним для будущих поколений историческую правду о ратном и трудовом подвиге нашего народа. Великая Отечественная война прошла через каждый дом, каждую семью. Более половины из 700 тысяч ушедших на фронт татарстанцев пали смертью храбрых на полях сражений. Память о тех, кто отдал свою жизнь за нашу Родину, навсегда останется в наших сердцах. Серьезный вклад в победу республика внесла не только на фронте, но и в тылу. С самого начала войны предприятия Татарстана активно включились в работу по выполнению военных заказов. Будучи одним из центров авиастроения, Татарстан массово производил боевые самолеты. На заводах изготовлялись боеприпасы и зенитные установки. Предприятия легкой промышленности поставляли на фронт военное обмундирование. Сельчане, не жалея себя, решали задачи продовольственного обеспечения. Сегодня дело служению Родине, защите ее рубежей самоотверженно продолжают новые герои, участники специальной военной операции. Вся республика, так же как и в годы Великой Отечественной, оказывает помощь нашим бойцам, приближая победу. Несомненно, основой для такого патриотического единения народа, образцом гражданственности стал пример стойкости и мужества прославленных предков. Время стремительно бежит, и, к большому сожалению, с каждым годом ряды поколений победителей становятся все реже. Республика прикладывает все усилия, чтобы обеспечить максимально комфортные условия участникам той беспощадной войны. Нежный поклон вам, дорогие ветераны. Ваш подвиг, подаривший нам мирную жизнь и свободу, никогда не будет забыт. Пусть ваша жизнь будет богата на радостные события, теплоту и заботу родных и близких. Крепкого здоровья вам и долголетия. Желаю вам счастья, успехов и благополучия. С праздником, с 80-летием Великой Победы. Раис Республики Татарстан Рустам Нургалевич Миннеханов. Рахмет. Бик зур рәхмәт сезгә.
Соба районынан сугышка 8427 кеше киткән. Шуларның 4989-ы яу кырында ятып калды, хәбәрсез югалды. Хәзер районыбызда 110 тыл ветераны һәм ирләре сугышта үлеп калган тыл хатыннар яши. Сугышта күрсәткән батырлыклары өчен 3767 райондашыбыз орден медальләре белән бүләкләнде. 4 якташыбызга Советлар Союзы герое исеме бирелде. 2 якташыбыз дан орденнарының тулы кавалеры булды. Хатын-кызларның, өлкәннәрнең һәм балаларның тылдагы фидакар хезмәте дә бәяләп бетергесез. Тылдагы батырлыгы өчен 5109 райондашыбыз Бөек Ватан сугышы елларында фидакар хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Сугыш елларында районга барысы 3346 кеше, шул исәптән 1247 бала эвакуацияләнә. Хәзер бәйрәм котлавын җиткерү өчен сүзне Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле тыл ветераннары, сугышчылары, балалары, Афганистанда һәм Чечен Республикасында хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, махсус хәрби операция геройлары, райондашлар, килгән кунаклар. Сезнең өчен күңелдән Бөек җиңүнең 80 еллыгы белән котлыйм. Без бүгенге көндә туган җиребездә саклаган нацистларны тармак иткән ата-бабаларыбызны хөрмәтлибез. Аларның якты истәлегенә алдында баш иябез. Барлык тыл хезмәтчәннәре, тыл хатыннары, сугыш балалары кырыс сугыш елларында тылда фидакар хезмәт иткән, илнең исәнлеген, туклыгын кайгырткан, җиңүне якын айткан өчен райондашлар исеменнән рәхмәтемне һәм хөрмәтемне белдерәм. Сезнең буын кыю, намуслы, зирек, сабыр, дуслык кадерен белгән, илен сөйгән җиңүчеләрнең буыны. Без сезгә тиңләшәбез. Хөрмәтле райондашлар, бүген ватаныбызның язмышы, аның киләчәге һәрберебезгә бәйле. 80 еллык җиңү көннәре намус хәрби операция уздыру шартларында билгеләп үтәбез. Аның барлык катнашучылары безнең геройларыбыз. Инде барлык бүгенге вазгыять һәрберебездән бердәм, дус, ярдәмчелек булуны сорый. Якташларыбыз янында баш күтәрешмичә нацистларга каршы сугыш барышында үз бурычларын геройларча үтәүләрен дәвам итәләр. Безнең бурыч аларга, аларның гаиләләренә мөмкин кадәр булышырга. Бу эштә катнашучы барлык битараф булмаган кешеләргә, волонтерларга, эшмәкәрлеккә, район предприятиеләренә гуманитар ярдәм булдырган өчен олы рәхмәтемне белдерәм. 2021 ел илебезнең һәм республикабызда ватанны саклау елы дип игълан ителде. Бүгенге 80 еллык җиңү парадында әзерләнеп килгән киләчәк буын патриотик тәрбия бирүдә керткән өлешегез өчен оешмалар, предприятие, учреждение җитәкчеләренә һәм аларның бердәм коллективларына рәхмәтемне җиткерәм. Хөрмәтле райондашлар, Бөек җиңүнең 80 еллык юбилее уңаеннан барыгызга да сәламәтлек, бәхет, иминлек, тыныч күк йөзе һәм уңышлар телим. Бәйрәм белән, Бөек җиңү көне белән. Зур рәхмәт. Хөрмәтле сабалалар, кайткан кунаклар, бош киемнәрен салып, басып тыңлауыгызны сорыйбыз. Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннары яңгырый.
Рәхмәт. Хөрмәтле кунакларыбыз, сезне үз урыннарыгызны алырга сорыйбыз. Кутлау өчен микрофон яна районыбызның хәрби комиссары Фәнис Фәрит улы Закировны чакырабыз. Рәхим итегез. Добрый день, уважаемые ветераны, труженики тыла, товарищи офицеры, прапорщики, солдаты, сержанты, мичманы и старшины. Разрешите от имени военного комиссара, а от себя лично поздравить вас с этим замечательным праздником, с 10-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Мы все прекрасно знаем, какой ценой нам досталась эта победа. В этот праздник всех нас переполняет чувство гордости за поколение победителей, освободившие мир от фашизма. Мы знаем и свято чтим ратные и трудовые подвиги тех, кто выстоял в героической борьбе за свободу и независимость нашей Родины. Наш долг сегодня – увековечить их имена и сохранить правду о мужестве, героизме и самоотверженности участников Великой Отечественной войны и тружеников тыла. В этот праздничный день, по велению души и сердца, мы поклонимся погибшим воинам у обелисков мемориалов, возложим цветы. Уверен, эти традиции продолжат наши дети, внуки и правнуки. Мы никому не позволим переписать страницы истории и будем стремиться быть достойными наших дорогих ветеранов, подлинных патриотов, не жалевших себя ради чести и славы Отечества. Сегодня новые герои в зоне специальной военной операции продолжают наше дело дедов и отцов в борьбе с нацизмом и отстаивают свободу и независимость нашей страны. На сегодняшний день ребята у нас присутствуют. Пожалуйста, встаньте, участники специальной военной операции. Давайте поаплодируем этим ребятам, которые на сегодня находятся здесь. Рахмат. Наш общий долг – сделать все необходимое для сохранения нашей Родины, процветающей и единой. И мы обязательно победим, победа будет за нами. Пусть небо над нашей Родиной всегда будет мирным и безоблачным. Желаю всем счастья, здоровья, благополучия и добра. Еще раз с праздником, с Днем Победы. Байрам белән. Зур рәхмәт сезгә. Туган илебез азатлыгы өчен газиз башларын салган солдатларыбызны басып, баш киемнәрен салып, 1 минутлык тынлык белән искә алырга чакырабыз. Рәхмәт. Һәр елны Бөек Җиңү бәйрәмендә районыбызның язгы чакырылышта хәрби хезмәткә алыначак батыр егетләрен тәбрикләү матур традициягә әйләнде. Агымдагы елда армия хезмәтенә алыначак 38 егетебезнең бүгенге бәйрәм чарасында катнаша. Олы ихтирам белән аларның исемнәрен яңгыратырбыз. Тәбрикләү өчен сәхнәгә Миниханов Рәис Нургали улын чакырабыз. Рәхим итегез. Байлар собасы авылыннан Биктов Зөлфәт Фәрит улы. Мамалай авылыннан Билалов Азат Рафис улы. Байлар собасыннан Вәли Мөхәммәтов Гадел Илмир улы. Лесхоз бистәсеннән Газизуллин Илназ Ранил улы. Туктар авылыннан Гыймадиев Инсаф Фирдүс улы. Олы Арташ авылыннан Гаянов Илүз Илназ улы. Тенеки авылыннан Гумеров Рафаэль Ринат улы. Мәртин авылыннан Ганиев Камил Фидаил улы. Мингәр авылыннан Дауитов Ильсаф Илнар улы. Мишабаш авылыннан Исмаилов Рафаэль Джехонович. Рәхим итегез.
Байлар собасыннан Низами Фойрат Альберт улы. Шәмәрдәннән Шахиев Айрат Илдус ула. Иләбәр авылыннан Яруллин Илназ Илфар улы. Улы Шыңар авылыннан Яхин Рафил Расих ула. Белгәнчә, безнең ел сайын шушы зур бәйрәм көнне армияга чакырылган җегетләребезне тәбрикләп китәбез. Мин беренчедән әйтәсем килә әти-әниләренә бик зур рәхмәт. Шундый җегетләрне тәрбияләп үстергән өчен һәм инде киләчәктә алар кайда булсалар да сынатмыйча үз вазифаларын үтәп, инде безнең ул вазифага кергән һәм инде аларга булып бергә киләчәктә тормыш итәргә исән сау кайтып, инде безнең тәрбия алу система инде һөнәр булдыру ул киләчәк тормышта һәр вакытны кирәк. Давай җегетләр, исән сау, имин, әйләнеп кайтырга сезгә рәхмәт. Әлбәттә инде исән имин үз бурычларыгызны үтәп, исән сау иләрегезгә әйләнеп кайтуыгызны без дә, сезнең якыннарыгыз да, сезнең кадерле кешеләрегез дә әлбәттә инде көтеп калабыз. Истәлек фотосына төшәбез. Әйдәгез әле. Егетләребезгә уңышлар, Раис Нургалиевич, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, урыннарыгызны алуыгызны сорыйбыз. Хөрмәтле райондашлар, хәзер ватаныбыз азатлыгы өчен газиз гомерләрен биргән. Сугыштан исән-имин та инде бакыйлыкка күчкән ветераннарыбыз, әби-бабаларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыбыз истәлегенә чәчкәләр салырга чакырабыз. Чәчәкләр салу тантанасы тәмамланганнан соң, барыгызына генерал-лейтенант Валерий Григорьевич Асапов исемендәге махсус әзерлек үзәгенең без җиңүчеләр тукымыннан дип исемләнгән хәрби күрсәтмә чыгышларын тамаша кылырга чакырабыз. Шулай ук әлеге төркемнең җиңел ату кораллары күргәзмәсе белән дә танышырга мөмкин. Соңыннан инде һәрберегезне бәйрәм концерты көтә. Сезнең каршыгызда карабинчылар чыгышын карап үтәргә дәшеп калабыз, рәхим итегез.
Сіз кадет мектебінің карабиншылар шығышын қарап өттіңіз. Хөрмәтле райондашлар, әйтеп үтелгәнчә, хәзер ватаныбыз азатлыгы өчен газиз гомерләрен биргән, сугыштан исән имин кайтып та инде бакыйлыкка күчкән ветераннарыбыз, әби бабаларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыбыз истәлегенә чәчкәләр салырга чакырабыз. Слушаем команду Сабирова на караул, понятно? Өлешенә күчәбез һәм инде сезнең өчен әзерләнгән бәйрәм концертын тәкъдим итәсебез килә. Сезнең каршыгызда Бәллүр ансамбле кызлары. Әйдәгез, рәхим итегез. Без табамыз сугышларда, әбәрсез югалганда, зур җиңүгә утлар аша, җанлы юл салганнарны. Ялгада кызыклана, табарга без осталар. Без белмибез тыңлана, без ялкынлар эстабар. Ялгада кызыклана, табарга без осталар. Без белмибез тыңлана, без ялкынлар эстабар. Бездән булагу бишектә, күрә безнең күзләр. Батырлар үткән юлларга, кушыла безнең эзләр. Ялгада кызыклана, табарга без осталар. Без белмибез тыңлана, без ялкынлар эстабар. Память неподвластная годам. Сохраним героев подвиг, мы пройдем по их следам. С честью мы должны носить имя красный следопыт, не пришедшие с войны. Подвиг ваш не позабыт. Ялгада кызыклана, табарга без осталар. Без белмибез тыңлана, без ялкынлар эстабар. Без белмибез тыңлана, без ялкынлар эстабар. Концерт номерларыбызны алга таба дәвам итәбез. Сезнең каршыгызда яшьлек бию төркеме. Әйдәгез әле каршы алыйк үзләрен. Песен еще не написаны, сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня.
огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Сезнең каршыгызга сәхнәбез түренә чакырабыз җырчы егетебезне. Азат Султанов сезнең каршыгызда. Астабейдә рәхим ит. Baksalar karşında mangaydan öptüler analar. Tuzanlı yollardan öptüler bağlalar söz verdi toplarga. Küpleri dürünü çilge aldılar yarakta yoklarga. Balalar aşığız suyuna tabında. Neşe yıl durmuylar balalar İdilde hem Dunay yarında. Uyatma yıkmasın Sinan'a. Aylarını yıllarını sanap var. Gümülde kaman yeşil bala. Kaytmahan saldıklar saldıklar. Gümülde kaman yeşil bala. Kaytmahan saldıklar saldıklar. Ana ol yoklamay sabıyı, yorganın assa da uyana. O analar yüreği şikeli, meydanda mengele ot yana. O analar yüreği şikeli, ot yana uylana tolpuna. O analar katili şikeli, zülgürü kurbanlar ardında. Analar hatırı şekilli, zülgürü kurbanlar ardında. Zülgürü kurbanlar ardında. Zülgürü
қылғандар ортында. Азат Султанов. Бәйрәм концертыбызны матур биюләребез белән дәвам итәсебез килә. Сезнең каршыгызда Асылташ бию коллективы кызлары. Далекий край, товарищ улетает. Родные ветры вслед за ним летят. Любимый город в синей дымке тает. Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Любимый город в синей дымке тает. Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Пройдет товарищ сквозь бои и войны, не зная сна, не зная тишины. Любимый город может спать спокойно и видеть сны, и зеленеть среди весны. Любимый город может спать спокойно и видеть сны, и зеленеть среди весны. Когда ж домой товарищ мой вернется, за ним родные ветры прилетят. Любимый город другу улыбнется. Знакомый дом, зеленый сад, веселый взгляд. Любимый город другу улыбнется. Знакомый дом, зеленый сад, веселый взгляд. Яшьлек бию коллективы. Асылташ бию коллективы. Бүгінгі бәйрәмебезне тамаша кылучыларыбызны, кайткан кунакларыбызны, сабалларны, күрше-тирә районнан килгән кунакларыбызны үзенең матур, дәртле җыры белән сәламли Булат Назипов. Через тени к звездам, через радость и слезы мы проложим дорогу, и за все слава Богу. И останутся в песнях наши лучшие годы, и останется в сердце этот ветер свободы. Головы вверх, гордо поднять за тебя, Родина мать, мы до конца будем стоять за тебя, Родина мать. Мы будем петь, будем гулять за тебя, Родина мать, и за страну трижды ура, за тебя, Родина мать. Я люблю тебя, мама,
Ты ведь верила, знала, мама, как ты учила. Мама, мы победили. Через тени к звездам, через радость и слезы. Гордый реет над нами нашей Родины знамя. Головы вверх, гордо поднять за тебя, Родина мать. Мы до конца будем стоять за тебя, Родина мать. Мы будем петь, будем гулять за тебя, Родина мать. И за страну трижды ура, за тебя, Родина мать. По полю иду, тихо напою. Я тебя люблю. По морю иду, тихо напою. Я тебя люблю. По небу летит журавлиный крик. Родина, твой навеки сын. Небо, небо, я, сердце у меня. Родина, ты моя. Булат Назипов. Жырларыбыз белән бер рәттән сезнең өчен алып килдек бүген уен коралларындагы музыкаль номерларыбызны, шуларның берсен, чираттагысын тәкъдим итәсебез килә. Сезнең каршыгызда үзенең җан дусты баяны белән Искәндәр Шәмсевалиев.
Искендер Шамсывалиев һәм Дулкын бию коллективы. Сезне сәламли Әминә Каримова. Тишина плывет над городом моим, и люди по делам своим спешат куда-то, а где-то от снарядов дым, и пробиваются к своим солдаты. Так много лет прошло с тех пор, минуло столько дней. Так много тех девчат, парней, увы, уже не с нами. Ушли, не придавая честь, их не вернут назад, но есть память. Не забывайте подвига солдата, не дайте сердцу вашему остыть. Он жизнь свою отдал когда-то, чтоб вы могли сегодня жить, чтоб мы могли сегодня жить. Освобождая от врага деревни и города, шагал по свету наш солдат, прошел огонь и воду, не ради боевых наград, а просто людям нес солдат свободу. Не забывайте подвига солдата, не дайте сердцу вашему остыть. Он жизнь свою отдал когда-то, чтоб вы могли сегодня жить, чтоб мы могли сегодня жить. Снова весь фронт раскален от огня, лупят зенитки 3 ночи, 3 дня, а в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня, ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс. Миноре, если я стану живым на войне, встречу с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, ты не забудь обо мне, а
эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, мажоре. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, миноре, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, миноре. Сәхнәгә нәни йылдызыбызны чакырабыз, Оливия Офицерова. Рәхимет, Оливия. Добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтоб войную грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам построю домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идет война, детям негде играть. Там,
Анатолий Макаров. Расплескалась, по тельняшкам разлилась, по веретам. Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым цветом. Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым цветом. За дюралевым бортом шум мотора, синева летит на крыльях, как краска. И не бойся синевы, не утонешь. Это красочная ты, а не сказка. Это просто синева, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка. Помню в детстве на коврах самолета неизвестные открыли маршруты. А теперь нашлась нам в небе работа синевою наполнять парашюты. А теперь нашлась нам в небе работа синевою наполнять парашюты. Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по суровым, по десантным законам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по суровым, по гвардейским законам. Харби бию, синий платочек. Синий платочек. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь радостных ласковых встреч. Ты говорила, что не забудешь радостных ласковых встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Нет больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. Как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной
тобой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И между строчек синий платочек снова встает предо мной. И час тобой провожает меня образ твой. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с тобой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. За них родных, желанных, любимых таких строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Сәхнәдә Лариса Шамсуддинова. Я эту песню посвящаю всем матерям, чьи сыновья служили в Афганистане, Чечне, ныне в зоне специальной операции, кто выполняет свой долг в тылу. Мой сын, моя кровь, моя боль, я всегда буду рядом с тобой. Не оставлю тебя одного. Мой сын мне дороже всего, дороже бархата и звезд, дороже самых чистых слез, красин, песен и цветов, дороже жизни, дороже сердца чистого, дороже всех чудес земли, дороже жизни на земле. Мой сын, душа за тобой полетит, мое сердце забьется в груди. Не оставлю тебя одного. Мой сын, дороже всего, дороже бархата и звезд, дороже самых чистых слез, красных песен и стихов, дороже жизни, дороже сердца доброты, дороже всех чудес земли, дороже жизни на земле. Сын. Дороже бархата и звезд, дороже самых чистых слез, красных песен и стихов, дороже жизни, дороже сердца доброты, дороже всех чудес земли, дороже
жизни на земле. Дороже бархата и звезд, самых чистых слез, прекрасных песен и стихов, дороже жизни, дороже сердца доброты, дороже всех чудес, дороже жизни на земле, мой сын. Сезнең хузурыгызга генерал-лейтенант Валерий Григорьевич Асапов исемендәге махсус әзерлек үзәгенең без җиңүчеләр тукымыннан дип исемләнгән хәрби күрсәтмә чыгышын тәкъдим итәбез. Все, секунды пошли. Свой ведут они счет. Рвется Альфа вперед, Альфа рвется вперед. Вечность это для них, время их не сечет. Позади уж огонь, но дым горло дерет. А нажатый курок пулей шалет, как шальной. А затвор все чеканит мгновенье. И чья-то грудь для ребенка вдруг станет броней, мере чем этот шаг во спасение. Время Альфы пошло, время Альфы. Шаг вперед и долой, эпитафии. Альфа, вера, Россия, зов свыше. Мы спецназ, мы живем так и дышим. Все решают они, скоро стихнет стрельба. Альфа ставит свои монолиты. А потом разберись, чья здесь жизнь, чья судьба. Из чего же эти парни отлиты. Время Альфы пошло, время Альфы. Шаг вперед и долой, эпитафии. Альфа, вера, Россия, зов свыше. Мы спецназ, мы живем так и дышим. Альфа точки расставит, на что было и то. Будет что вопреки всем закатам. Шаг к рассвету и жизни продлился виток. Лишь время Альфы застыло по датам. Но время Альфы пошло, время Альфы. Шаг вперед и долой, эпитафии. Альфа, вера, Россия, зов свыше. Мы спецназ, мы живем так и дышим. Время Альфы пошло, время Альфы. Шаг вперед и долой, эпитафии. Альфа, вера, Россия, зов свыше. Мы спецназ, мы живем так и дышим. Мы спецназ, мы живем так и дышим. Мы спецназ, мы живем так и дышим.
Замаскированный командный пункт уничтожен. Извините, товарищ генерал. Лишь недавно учились мы в классе 10 и часы проверяли по школьным звонкам. А теперь привыкайте, ребята, к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам. А теперь привыкайте, ребята, к десантным, а теперь привыкайте, ребята, к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам. Отныне для нас непогода, промокая до ниточки, мы не ворчим. Предстоит нам всего за каких-то 2 года из вчерашних юнцов превратиться в мужчин. Предстоит нам всего за каких-то 2 года, предстоит нам всего за каких-то 2 года из вчерашних юнцов превратиться в мужчин. Порою команды звучат рисковато, в нашем деле секунды решают успех. Нужно очень любить свою землю, ребята, чтобы падать с небес, как на голову снег. Нужно очень любить свою землю, ребята, нужно очень любить свою землю, ребята, чтобы падать с небес, как на голову снег. Вам недолго носить эту форму, ребята, только будет всегда до седин на висках та закалка, что вы получили в десантных, продуваемых всеми ветрами войсках. Та закалка, что вы получили в десантных, та закалка, что вы получили в десантных, продуваемых всеми ветрами войсках. Солдатские письма летят к адресатам и поймут адресаты по этим листкам, как тепло их сердец помогает десантным, продуваемым всеми ветрами войскам. Как тепло их сердец помогает десантным, как тепло их сердец помогает десантным, продуваемым всеми ветрами войскам. Мы с буквы А когда-то начинали читать, писать и даже говорить. И вот ее нам, как медали, вручили, чтобы с нею нам служить. Оставив за плечами неудачи, нам не о чем еще с тобой мечтать. Мы группа А, и это значит нам первыми вставать и побеждать. Когда беда и ей придет подмога, а смерть уже зовет свои ряды, тогда просите помощи у Бога, чтоб группа Альфа вас прикрыла от беды. Уйдем в рассвет, вернемся ли, не знаю. Так было с нами, брат, немало раз. Поставлена задача боевая, и значит будет выполнен приказ. Нам буква А, она не по уставу, она не просто украшение рукава. Она на сердце у всего состава, написанная кровью буква А. Когда беда и ей придет подмога, а смерть уже зовет свои ряды, тогда просите помощи у Бога, чтоб группа Альфа вас прикрыла от беды.
Дорогие друзья, давайте поддержим курсантов, это все-таки дети. Давайте, бурно, с праздником вас, с Великой Победой! Она не по уставу, она не просто украшение рукава. Она на сердце у всего состава, написанная кровью буква А. Когда беда и не придет подмога, а смерть уже зовет свои ряды, тогда просите помощи у Бога, чтоб группа Альфа вас прикрыла от беды. Когда беда и не придет подмога, а смерть уже зовет свои ряды, тогда просите помощи у Бога, чтоб группа Альфа вас прикрыла от беды, чтоб группа Альфа вас прикрыла от беды. Померкли огни, готовятся бить по Донбассу враги. Подводят снаряды, разносят раздор, в надежде, что их не найдет приговор. И вдруг ниоткуда, как жуткий мираж, бойцы нарушают нацистов кураж. С телами из стали, сердцами из роз, и месть их страшнее, чем тысячи гроз. Мы верим в Россию и верим в Донбасс. Мы даже на небе не просто спецназ. Приходим как тени, уходим как сон. Мы хана отдельный разведбатальон. На знамени в сердце и в песне. Лучше смерть, чем бесчестие. И снова к комбату приходит приказ за линию фронта отправить спецназ, пройти через стену, засаду, блокпост, решить самый важный сегодня вопрос. И группа готова до цели дойти, им каждый цветочек поможет в пути. Исполнить приказ и долги все раздать за Юджина брата, за родину мать. Мы верим в Россию и верим в Донбасс. Мы даже на небе не просто спецназ. Приходим как тени, уходим как сон. Мы хана отдельный разведбатальон. Смерть, чем бесчестие. Законы понятны не всем. Здесь лишь тренировки, решение проблем, умение и выдержка, сила и дух. О подвигах петь здесь не принято вслух. И если за брата готов даже в ад, и совесть дороже, чем сотни наград, и мертвым исполнишь приказ или живым, то здесь в батальоне ты станешь родным. Мы верим в Россию и верим в Донбасс. Мы даже на небе не просто спецназ. Приходим как тени, уходим как сон. Мы хана отдельный разведбатальон. На знамени в сердце и в песне. Лучше смерть, чем бесчестие. Лучше смерть, чем бесчестие.
летний дождик замок. Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Это поле пахали селяне. Дорогие друзья, возраст участников 10-18 лет. Поаплодируйте! Воин было немало, выпадало сынам, землю кровью мешали, чтобы вольно жить нам. Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле, наши дети, славянские дети, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет. Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле, наши дети, славянские дети, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия, и летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Русь! Так было в России с далеких времен. Чем выше давление, тем крепче бетон. И если опасность державе грозит, становится Родина как монолит. В горниле победы сегодня как старь, опять закаляется Родины сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Пусть время нас бурным потоком несет, за нами Россия, за нами народ. Традиции святы и тысячи лет, продолжится летопись наших побед. А если врагов налетит воронье, их снова Отечество встретит мое. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Вперед, Россия! Вперед, Россия! Вперед, Россия! Вперед, Россия! В этом слове источник силы, повторяем: вперед, Россия!
топчет бетон. И если опасность державе грозит, становится Родина как монолит. В горниле победы сегодня как старь опять закаляется Родины сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия. Пусть время нас бурным потоком несет, за нами Россия, за нами народ. Традиции святы и тысячи лет, продолжится летопись наших побед. А если врагов налетит воронье, их снова Отечество встретит мое. Россия. Здравствуйте, дорогие друзья, вашему вниманию представлена выставка легкого стрелкового вооружения. Вы можете посмотреть, чем работает противник, ну и, конечно, наши герои СВО. Валерия Сапов исемендәге махсус әзерлек үзәге чыгышын карап үттегез. Әйдәгез көчле итеп алкышлыйк әле бер үзләренә. Молодцы, зур рәхмәт. Һәм инде шулай ук әлеге төркемнең җиңел ату кораллары күргәзмәсе белән дә таныша аласыз. Кадерле бәйрәмебез кунаклары, инде без сезне таралмаска һәм инде бәйрәм салютын да карарга дәшеп калабыз. Сәхнәдә яшьлек бию төркеме. Төркемнең җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Альбина Мөбәрәкҗанова. Солдата выходной, пуговицы в ряд, ярче солнечного дня, золотом горят. Часовые на посту, в городе весна, проводи нас до ворот. Товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице. Нет улыбок девичьих, вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. А солдат попьет кваску, купит эскимо, никуда не торопясь выйдет из кино. Карусель его помчит, музыкой звеня, и в запасе у него останется полдня. Идет солдат по городу, по незнакомой улице. Нет улыбок девичьих, вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Где любимая живет, липы шелестят, и садится в карусель не ее солдат. Но другие ни к чему, все до одного, если только верно ждешь солдата своего. Идет солдат по городу, по незнакомой улице. Нет улыбок девичьих, вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Идет солдат по городу,
по незнакомой улице. И от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Зур рәхмәт. Яшілік бию түркімі. Біз исе сәхнәгә Данис Яруллинны дәшәбіз. Рәхим итегіз. От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть поселила в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завечный отним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Только грозная доблесть поселила в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завечный одним, мы в груди храним. Нет России семьи такой, где по непамятям был свой герой, и глаза молодых солдат с фотографий увядшие глядят. Это взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя не солгать, не обмануть, не с пути свернуть. Зур рәхмәт сезгә. Біз исе сәхнәгә нәни җырчыбызны чакырабыз, Фәридә Шигабиева. Кырында саклый без өйдә хатларын гына. Баба югалган сугыш кырында. Мине аңарга охшаган диләр, утырырга килгән әбиләр. Мине аңарга охшаган диләр. Юк кабердә бабайны шундай күрәсем килә. Бабайны шундай күрәсем килә.
духалар бағышуяңа, намазлығына, ешері тома, намазлығына, ешері тома, намазлығына, ешері тома. Баба юғалған, суғыш қырында, сақой бүсейді, қатларын ғына. Баба юғалған, суғыш қырында. Мені аңарған, ұқшаған дилер. Мені аңарған, ұқшаған дилер. Письма лично сам я на почту ношу, словно я роман с продолжением пишу. Знаю точно, где мой адресат. В доме, где резной палисад. Где ж ты, моя темноглазая, где Волга, где Волга, где в доме, где резной палисад. Где ж ты, моя темноглазая, где Волга, где Волга, где в доме, где резной палисад. Шлю я ей за пакетом пакет, только нет мне ни слова в ответ. Знаю точно, где мой адресат. В доме, где резной палисад. Где ж ты, моя темноглазая, где Волга, где Волга, где в доме, где резной палисад. Чтоб не случилось, я к милой приду. Волга, дугу, Волга, дугу, в доме, где резной палисад. Вижу алые кисти рябин, вижу дом ее номер один, вижу сад со скамьей у ворот, город, где судьба меня ждет. Вот потому-то мила мне всегда Волга-да-да-да-да, Волга-да-да, город, где судьба меня ждет. Вот потому-то мила мне всегда Волга-да-да-да-да, Волга-да-да, город, где судьба меня ждет. Где ж ты, моя темноглазая, где Волга, где Волга, где в доме, где резной палисад. Где ж ты, моя темноглазая, где Волга, где Волга, где в доме, где резной Спасибо. Рахмат.